Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле җәмәгать. Без инде янә үзебезнең көндәлек дуга тапшыруын дәвам итәбез. Безнең әлеге чираттагы дуга ул Гимран сүрәсе. Аъузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Resulüm ey padişahlıkның хуҗасы Аллаһ, син хәкимлекне теләгәнеңә бирәсең, теләгәнеңнән тартып аласың, теләгәнеңне дөньяда яки ахирәттә, яки икесендә дә олылыйсың, теләгәнеңне ике җиһанда рисвай итеп хур итәсең һәм дәрәҗәсен төшерәсең. Бөтен яхшылык һәм яманлык синең генә хәкимлегеңдә, һич шиксез син һәр нәрсәгә кыдрәтлесең. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khayr. İnneke ala kulli şeyin qadir. Hörmətli cəmaət, менә бу аятның шулай тәфсиренә карасак, монда инде сүз шөкр итү турында бара. Ни өчен дигәндә, чөнки Расулыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям укыда һәм яза да белмәгән пәйгамбәрне Аллаһ Тәала пәйгамбәр итеп сайлый. Һәм әлеге пәйгамбәрне җәмәгать ул әхлак, ягъни Коръәннең әхлагын иңдерә. Аның җәмәгате Айша радиллаһу анһадан сорагач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның әхлагы нинди дигәч, ул әйтә иде, аның әхлагы Коръәннән дип. Ягъни менә Аллаһ субханаһу ва тәгалә без адәм балалары яшәсен өчен безләргә пәйгамбәрләр җибәрде. Инде менә шушы Аллаһның соңгы булган Расулы Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям безләрне ничек итеп шушы дөньяда дөрес яшәргә өйрәтүче, ничек итеп әлеге дөньяда булганда Аллаһның рәхмәтенә ирешен юлларын аңлатып калдыра торган пәйгамбәр, инде шушы пәйгамбәрбезгә салаватлар әйтеп, әлеге дуганы укып, инде шушы дугада булган һәр баша шифаларны Аллаһ Тәала тәннәребезгә сәламәтлек һәм дә җаннарыбызга сихәт итсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.